Ушы көндәрдә Мәксүт күп функциялы мәдәни үзәгендә Кабак байрамы булып узды. Сарала, Күгәрсен һәм Мәксүт авыл биләмәләре халкы катнашты. Тәү башлап кунактарга мәдәният усагының фойеһында урынлашкан көзге муллык күргәзмәһен тәкъдим иттеләр. Әйтергә кирәк, хуҗабикәләр байрамга ентекле әзерләнгән, кабактан нинди генә аш-һыу бешермәгәндәр. Байрамга кабактан үзенчәлекле композицияләр эшләгәндәр. Татар халкы элек-электән мичтә бит инде кабакны Тамша фаршировать дибез, кабакны әйтеп пешергән. Менә монда ит, кабак, борчак, дөге, кишер, шуларны кушып, нидә, мичтә каплап, табада пешергәннәр бит инде элек нидә. Без инде духовка бик сыймагач башын өзергә туры килде. Biz духовкада пешердек инде. Борынгы татар ашы бу. Менә икмәк, иң беренче икмәк салып бирәнгәннәр кабак икмәге, кабак, тәб икмәк диләр. Кабактан икмәк. Бу коймак түгел, тәб икмәк диләр моны. Манкы белән әше камырдан пешерелә. Менә кабашкидан коймаклар бар безнең. Үз эшмәкәр коллективтар, мәдәният хезмәткәрләре катнашлыгында барган сагу байрам мәлендә кабакка арналган юмактар, такмактар, йырдар, яшелсә турында кызыклы мәгълүматлар яңгыраны. Күгәрсен мәдәният йортының Умырзая халык театры артистлары кабакка бәйле Фәтих Хөснидән кабак хикәяһеннән үзек күрһәтте. Бу бит кабак кай барада үрмәләп якын чыгып үскән дигән. Моны кай гына калдырырга ярамый. Мәлиха дип шык, шыгары шык. Шыгарым. Әхирәт кәйп шыгарымында шык. Менә ни булды әхирәт, ни булды күршекәй? Берәр ырымак бардыр синең әхирәт. Шундай бай йөкмәткеле, күңелле сара, самауры кайнап ултырган өстәл артында сәй исү менән тамамланды.